Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Моң сандыгы сәхифәсендә без музыка уен кораллары турында түгел, музыкантлар турында да һәм дә инде шушы уен коралларын ясаучы осталар турында да сүз йөртәбез. Без бүген татар мәдәниятенә шәрыктән кергән музыка уен коралы турында сөйләшербез. Нинди уен коралы икән? Моңланып ай нурларында син сазыңны уйнадың. Нинди кыллар чиртте бәгърем, ул матур яшь кулларын. Әйе, бүген сүз саз исемле шәрык музыка уен коралы турында булыр. Күз салыйк башта, ул менә шушындый искиткеч матур тавышлы уен коралы саз. Гомумән саз дип фарсида уен коралын атыйлар. Саз ул уен коралы дигәндә аңлый. Ә инде бу саз төрек халкының милли уен коралы. Гомумән сазлар алар төрле булалар, искиткеч төрле формада булалар күпчелеге, ләкин барсының да бер принцип бар. Бу төрек сазының кичкенәрәге була, аның баглама дип атыйлар. Тагы да зуррак була, ул чак кына озынрак була, аның мөмкинчелеге зуррак була. Гомумән bütün сазларның беренче принцибы бар. Беренче принцибы ул аның корпусы груша формасында. Икенче принцибы, менә күрәсезме, үсте капланган, аның уелмалары юк, тишекләре юк, һәм дә инде ул агач резонатор агачтан ясалына. Күннән дә түгел, башка материалдан да түгел, агач булырга тиеш. Икенче принцибы, күрәсезме, грифның латлары бәйләнелгән. Менә бу кара латлар тимердән түгел, нейлоннан яки нидер лескадан, полимер материалыннан үрәләп ясыйлар. Менә сез күрәсез, аннарсы кыллары. Гитараның, мәсәлән, думбраның, башка, мәсәлән, ситарның, башка уен коралларының кыллары бер шәр була, бер кыл бер тонга көйләнелгән. Ә менә саз уен коралларының бер тонда берничә кыл тарттырылган. Ничегрәк әйтергә кирәк? Урысча әйткәндә, ул спаренный струны дип атыйбыз. Менә беренче тонга тарттырыла гадәттәгечә сазда 3 кыл бер тонга. Икенче тонга тарттырыла икенче 2 кыл һәм дә инде өченче кылга шулай өченче тонга шулай 2 кыл тарттырыла. Багламада гадәттәгечә сазда багламада була 7 кыл гомумән. 3 тонда, 3 нотада. Ә мәсәлән, тагы да кичкенәрәк уен коралы төрекләрнең, ул атала джура дип. Джура тагы да кичкенәрәк, анда 6 кыл була гомумән. Менә шушы беренче принцип bütün сазларда саклана. Гомумән саз дигән уен коралларында уйныйлар Азәрбайҗан, төрек халкы, фарси халыкларында уйныйлар, Афганистан, мәсәлән, һәм шулай ук безнең элек татарлар, башкортлар уйнаганнар менә шушы саз исемле уен коралларында. Бигрәк тә Казан ханлыгы чорында безнең бик искитмәле музыкантлар булган, алар төрле мөнәҗәтләр, дин белән бәйле музыканы уйнаганнар. Ә хәзер инде шушы уен коралында уйнарга, онытканмын, ничек уйныйлар? Уйныйлар кыяк ярдәмендә. Кыяк медиатор була инде. Менә шундый бик матур тавыш чыгара медиатор ярдәмендә. Шушы уен коралында уйнарга мин чакырдым дустымны, хезмәттәшем, коллегамны. Ул Рөстәм Рахматуллин җитәкчелегендә Мирас музыкаль инструменталь ансамбленең солисты, мультимузыкант Руслан Сафин. Руслан, адаш рәхим ит, сазда уйнап күрсәт.
Rəhmət Ruslan, iskitkiş motor oyun quralı. Kelajakda da sen o'zingning ustalık bilan bizni huzurlantirasın deb ishonaman. Bugungi sahifa tugallandı. Kelasi uchrashuvlarga qadar esen sog' bo'lasiz.